Тапшыруның алдагы котлау сәламен біз яшүсмер чагының иң күркәм мәле 14 яшьлек туган көнен каршы алучы шәшкәдәй гүзәл кыз бала Хабибуллина Диана Марсовнаны чакырып алабыз. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әбисе Зифа, бабасы Равил, Самара өлкәсеннән абысы Радик гаиләсе белән, Тольятти шәһәреннән апасы Рита гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Сөекле кызыбыз Дианабыз акыллы, тәртипле, күпләрнең күңелләрен яулап алырдай бала булып үсә. Мәктәптә тырышып укып, төрле чараларда катнашырга ашыга. Ул тик тормас, актив бала. Бер сүз белән әйткәндә, ул бу дөньяны сөеп, күпне белергә ашыккан сабый. Без якыннары өчен бик иркә һәм назлы, яраткан оныгыбыз, сеңелебез булып тора. Татлы балабыз, менә инде сиңа да 14 яшь тулды. Быелгысы елда син кулыңа җитди булган беренче документ паспортыңны алачаксың. Ул берникадәр җаваплылык синең җилкәләреңә өстәр дигән сүз. Балачак узып, яшүсмер чорыңа керәсең. Никадәр генә авыр булса да, гомердә онытма. Синең канатларың булып без торырбыз. Кирәк чакта ярдәм кулыбызны сузып сиңа туры юл күрсәтербез. Алтыныбыз, 14 яшьтә теләкләр нинди булырга тиешсең. Билгеле инде, саулык сиңа. Бар хыялларыңның да чынга ашуын телибез. Юлыңда начар кешеләр очрамасын, юлларың бормалы булмасын, һәм бары шатлык кына сине әйдәп барсын. Яраткан балабыз, гомерләреңдә начар кешеләргә юлыкма. Бары тик чын дуслар гына янәшәңдә булсыннар. Һәр кемнән тормыштан иям, тәм табып, ләззәтләнеп яшә. Дианабызга 14 яшь, бигрәк матур чаклары. Алда көтсен аны бары бәхет һәм шатлыклары. Үзе гүзәл, буе зифа, һәр кемне таң калдыра. Сөйкемле карашы белән йөрәккә ут салдыра. Буй үсеп җитсәң дә инде, моңа ышана алмыйбыз. Һаман кичкенә балага карагандай булабыз. Яшьлек чак ул бик тиз үтә, шуңа тәмен татып кал. Ни теләгәнеңне тормыштан балакаем зинһар ал. Кадерле Диана, без дә кушылып сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Укуыңда уңышлар һәм бар биеклекләргә ирешүеңне телибез. Алдагы җыр синең өчен яңгырый. Рамашкалар сөю шәшәге ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Рамашкалар өмет шәшәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Taşğa kadar küreşe Ramaşkalar ümit şəşəgi ul, koyaşlı ak bəhit üləşə. Minim gibi məxəbət üçün sonğu taşğa kadar küreşe. Ramaşkalar benim şəşəgim ul, Şəşəgi ul, yaktı bize güləri bulunur.